радиосында һава торышы. Хәерле кич, дуслар. Иртәгә язучан болытлы, төнлә бераз кар явачак. Көнчыгыш районнарда буран булу ихтимал дип исәтә синоптиклар. Төнлә һәм иртән 19-24, көнбатыш районнарда язган вакытта 25-30, көнчыгышта 12-17, көндез 11-16, көнбатыш районнарда 21, көнчыгыш районнарда 3-8 градуска кадәр салкын булачак. Юлларда кар көртләре бозлавык, игътибарлы йөрегез. В эфире радиопрограмма «Болгар радиосы», зарегистрированная Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средства массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Вещание осуществляется при поддержке Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям радиослушателям от 12 лет. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, айгөл белән сәхнәдәш, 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 айгөл белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, сәхнәдәш тапшыруын башлыйбыз. Без турдан туры эфирда эшлибез. Болгар радиосының ВКонтакте төркемендә сез безне шулай ук карый күзәтә дә аласыз. Рәхим итегез, карап кына калмагыз, үзегезнең фикерләрегезне, тәкъдимнәрегезне, сорауларыгызны шулай ук яза аласыз. Студиябызның кунагы үзе матур, үзе шая, үзе үткән, булмаган, белмәгәне юк. Гүзәл Салаватова студиябызда кунакта. Исәнме, матуркай, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл, хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Мин инде хәзерге минутларда тыңлаучыларыбызга мөрәҗәгать итәм. Дуслар, әгәр дә ки әлеге җырчыны беләсез икән, димәк, сезнең аңа карата әйтер фикерегез бар. Әгәр дә белмисез икән, рәхәтләнеп таныштырабыз. Гүзәл Салаватова дигәч, иң беренче чиратта нинди картина, нинди портрет күз алдына килеп баса дип уйлыйсың тамашачыларның? Гүзәл, менә син үзең. Сине ничек беләләр, ничек таныйлар? Мине беләләр Гүзәл Салаватова дигәчтән, Гүзәл Салаватова дигәчтән инде беренче булып миңа калса, минем ихлас елмаюым килеп басадыр. Миңа да нәкъ шулай, һәм беләсеңме, кичкенә дә төшкенә дип әйтәләр, нәкъ менә синең кебекләргә. Безнең кебекләргә дип әйтәләр. Дип әйтим әле. Аннан соң минем өчен, мәсәлән, мин сине күптән түгел генә беләм, һәм минем өчен менә ачык кешеләр, ачык киң күңелле кеше буларак күз алдыма килеп басасың. Син контактка тиз керәсең, кеше белән оралашып китә торган менә шундый кыз Гүзәл Салаватова. Әйе, бик дөрес, Айгөл. Менә хәлләреңне дә сорамадым, шулай дип портретыңны башта ясаттым. Хәзер портрет күз алдында һәрбер тамашачыбызның, һәрбер тыңлаучыбызның. Бураннарны йөреп ничек килеп җиттең соң, Гүзәл? Бу аякларында кар күп яудымы? Бик каты күп яуды. Алланың рәхмәте, Айгөл, кичә синең белән язышканда бит инде Гүзәл килә алырмысың микән, бураннар туктар микән дип борчылдың. Менә мин әйтәм, тагын бер кат Тәңребезнең рәхмәтен бүген татыдым үземнең өстемдә инде. Буран туктады, кояш чыкты, юллар чистартылган, шундый рәхәт җайлы килдем. Аллага шөкер. Менә шушы көнне, нәкъ шушы урында очрашырга насыйп булган. Гүзәл, синең белән таныштырып китик, тыңлаучыларыбызны, белмәүчеләр өчен әйтеп узыйк, син Тәтеш районы кызы. Әйе. Тумышым белән Тәтеш шәһәрендә. Тумышың белән, бүгенге көндә син Буа шәһәрендә яшисең. Нәкъ үзендә. Шул ук моментта, әйтик, шул ук вакытта син алып баручы туйлар, мәҗлесләр алып барасың, шул ук вакытта син телевидениедә дә тапшыруларда катнашырга өлгерәсең һәм җырчы буларак сине тамашачыларыбызга бүген таныштырабыз, Алла бирсә. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында укыган кеше буларак, режиссер кеше буларак әйтәсем килә. Бүгенге тапшыруның режиссерлык бөтен идарәсен сиңа тапшырам. Димәк, сораулар биреп кенә түгел, синдә миңа сорауларың булса, сорауларны бирә аласың. Гел миңа сорау бирә торган булмасын, ярыймы? Әйдә шулай итеп килешәбез. Ошый әле бу миңа. Шулаймы? Менә шулай итеп шаганча эшлик әле, үзебезчә эшлик. Димәк, син мәдәният һәм сәнгать институтында кемдә укыдың? Беренче булып укырга кергәндә, мәрхүм урыны җәннәттә булсын, Ришат Нури Ахметович Хузи Ахметовта. Аннан соң инде читтән торып укырга күчтем. Икенче курстан Рошан Шариповичка инде. Һәм син режиссер, театр режиссеры булырга укыдың. Әйе.
театр режиссеры һәм кино режиссеры. Кино, телевидение. Кино и телевидение. Бу юлдан ник китмәдең? Сорыйм әле. Кияүгә чыгу юлын сайладым. Димәк, ниндидер сайлау моментында Әйе. син шәхси тормышыңа өстенлек бирдең. Нәкъ шулай булып чыкты. Һәм дөрес эшләгәнмен дип уйлыйсың. Дөрес, чөнки хәзер шәшәк кебек шул кадәр дә акыллы, уңган булган тырыш кызыбыз бар бүгенге көндә, Аллага шөкер. Бәлки ул вакытта уйлап торып, туктале, вакыт түгелдер, укыймдыр, алайдыр, булайдыр диеп, төрле уйлар белән дәвам иткән булсам, бүгенге көнгә кадәр менә шушлай ул вакытта сәнгать юлына кирип киткән булсам, сәнгатьнең инде тәмен татыган булсам, бәлки бүгенге көнгә кадәр шулай йөрер идем сайланып. Димәк, син карьеристка түгел. Юк. Мин бүгенге көндә менә алып баруым да, җырлавым да, җыр сәнгате дә, һәммәсе дә күңел өчен. Мин килешмәс идем. Ничек инде син карьера дип янмасаң, әйме, бүгенге көндә көнне белми, алны, ялны белми ничек эшләр идең икән? Әллә син үзеңә барыбер яллар бирәсеңме? Карьеристка булсам, карьераны сайласам, әйтәләр бит әле, по головам идет дип. Әйе. Менә нәкъ шулай булыр иде миңа калса. Бүгенге көндә ялны да, эшне дә чиратлаштырып барам. Димәк, минем әле тагын бер соравым бар. Монсын әйдә соңрак бирим әле бу сорауны. Чөнки компромиссив сорау булачак. Җырларга килгәндә, бүгенге көндә җырларың шактый, Аллага шөкер, Болгар радиосында күп яңгырый җырларың. Һәм инде бүгенге көндә син инде менә ничә ел Болгар радиосы белән хезмәттәшлек итәсең? Иң яраткан радиостанциям дисәм дә ялгыш булмас. Калганнар ачуланмасын да. Син хәзер монда килгәнгә күрә генә әйтәсең инде шулай дип. Юк, Айгөл. Мин гел дөресен һәм турысын бәреп әйтә торган кеше, шуңа күрә миңа карьеристка булырга бераз гына авыррак. Әйе. Бик яратам Болгар радиосын. Болгар радиосын да һәм аның тыңлаучыларын да. Чөнки җылы, капма-каршы матур сүзләр язалар. Бу инде күңелне җылыта. Болгар радиосы белән 2021 елдан бирле хезмәттәшлек итәбез. Аллага шөкер, ай сайын радиостанциядә үзебезнең җырларыбызны, үземнең шәхси җырларымны яңгыратырга мөмкинлек бирәләр. Менә матур гына әйттереп, инде бүгенге көндә Аллага шөкер, Болгар радиосында яңгыраган җырларыбыз сәхнәләрдә дә яңгырый. Болгар радиосы оештырган хит-парад концертларында да бүгенге көндә җырларым яңгырый һәм шуның өчен күңелем шатлана. Әйе, Алла бирсә, менә инде мәгълүмат булсын, тыңлаучыларыбызга билетлар юк, шулай да әйтеп куйыйк әле, Гүзәл Салаватова 12 февраль көнне Ленин мәдәният үзәгендә булачак концертта, хит-парад концертында әлбәттә чыгыш ясаячак. Шикләү 6+, без инде моны күрербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында да Алла бирсә әле синең җырларыңны карап, концертларда инде чыгышларыңны карап күзәтеп барырга мөмкинлек булыр. Бүген исә безнең тыңлаучыларыбыз инде яза башладылар. Син әйттеңме, тыңлаучыларыбыз тыңлаучыларыгызны яратам дип. Безнең тыңлаучылар да сине яратып өлгергәннәр. Инде фикерләрен язалар, үзләренең матур теләкләрен җиткерә башладылар. Без инде аларны буш коры сүз белән генә сыйламабыз, җыр белән сыйларбыз. Шулай бит, Гүзәл? Әйе. Беренче җырыңны тәкъдим итикме? Әйдә шулай булсын әле. Әйдә, рәхмәт. Язмышлардан узып булмай, үткәннәргә кире кайтып өр-яңадан язмышларны башлап булмай. Аз китерә табыш диеп җан сайлаган һөнәреңне ташлап булмай. Күпме генә яшәсәң дә бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Күпме генә яшәсәң дә бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан тырышсаң да, тырмашсаң да узып булмай. Әрнеп яралган күңелгә битарафлык тагып кына яшәп булмай. Болытларга күрсәң дә, болытларда яшы күкрәп яшнәп булмай. Күпме генә яшәсәң дә бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмыш
язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да, узып булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да, узып булмай. Аяғына яшәсәң дә, үз-үзеңнән йөгерсәң дә, качып булмай. Күңелләрнең яшерен кылын, бер кемгә дә тулысынча ачып булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да, узып булмай. Күпме генә яшәсәң дә, бу гомердән бер кайчаны да туеп булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да, узып булмай. Аллаһ биргән язмышыңнан, тырышсаң да, тырмашсаң да, узып булмай. Тырышсаң да, тырмашсаң да, узып булмай. Язмышлардан узып булмай. Güzel Салаватова студиябызның қонағы. Біз турдан-тура эфирда эшлейбіз. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, эфир барышын сез күзәтә аласыз ВКонтакте Болгар радиосының рәсми төркемендән. Гүзәлбек Зурахматова, бу җырың синең беренчеләрдән булып язылган җырларың дип беләм, әйеме? Әйе. Бик яратып башкарасың син әлеге җырны. Мин дә менә синең нәкъ шушы җырың аша беләм. Әйе, бик каты яратып башкарам. Беренче җырларымның берсе монда әле тавыш та ул кадәр үз-үзеңә ышаныч та юк. Шундай җиңелчә генә, әйеме? Калган җырлар инде менә мин үзем дә тыңлыйм хәзер. Шул язмаларны беренче, икенче, өченче җырларны һәм яздырган сайын, теге еллар үткән сайын, яңа җыр эшләгән сайын, тавышта үзеннән үзе шундай ышаныч, ныклык барлыкка килә икән. Йөргән таш шымара дип тикмәгә генә әйтмәйләр. Әйе, тормыш дәверендә һәрберебездә шулай ук инде. Тормыш багажы, тәҗрибәсе барлыкка килгән саен барыбер ныграк басып атлый башлыйбыз бит. Тормыштагы төрле ситуацияләрдән үзебездә чыгар өчен көчләрне күбрәк туя башлыйбыз. Нәкъ шуның кебек җырда да шулай ук. Җырга килгәндә, менә хәзер син җырлаганда уйлап утырдым, мин әйтәм, әни өчен җырлый белә торган кыз. Син элек тә җырлый белә идеңме соң? Бала чактан ук инде. Әйе, җырлый белә торган кыз. Хәзер бит инде шундый тенденция, кем җырлый белә, ул җырчылыкка укырга керә. Мен әйтәм, нигә бу режиссер театр, телевидение режиссеры буларак укырга китте икән? Нигә җырчылыкка китмәдең? Син менә шундый сорау туды әле син җырлаганда. Чөнки минем нәкъ менә синең кебек, бәлки ул вакытта сезне карыйдыр инде. Мәктәп елларында укыганда. Яра, алай ук бетереп ташламайын син безне хәзер. Юк, сезне генә түгел, гомумән алганда инде менә Екатерина Стриженова минем прям кумирым иде инде аның. Шундый матур итеп төгәл итеп телевидениедән сөйләүләре, добрый утраларны беренче каналдан алып барулар. Минем алып баручы буласым килә иде. Телевидение, радио алып баручысы буласым килә иде һәм нигәдер менә нәкъ менә шул режиссура факультеты миңа ничектер ярдәм итер диеп уйлап шул факультетка кердем. Дөрес сөйләмисең, син һәм минекен сөйлисең. Нигә? Шулай, чөнки мин укырга кергәндә, мин мәдәният һәм сәнгать академияда укырга кердек, университетта укыдык, институтты тәмамлап чыктык без, белсәң, менә нинди юл үттек, менә шушы 5 ел эчендә. Мин шулай ук укырга кергәндә, минем телевидениедә эшлисем килде, ул елны набор юк иде, җыймадылар. Телевидение өчен бездән соң җыелды институтта курс, ләкин мин бит 1 ел көтеп утыра алмыйм. Кайчан җыярлар дип. Мин укырга кирдем, театраль факультетка, ни өчендер режиссурага түгел, нәкъ менә актерлык осталыгына укырга кирдем һәм менә шуннан китте инде, үрелеп китте инде. Сен хәзер менә минем язмышны сөйләгән кебек сөйләдең үзеңне. Шулай булды бит. Шундый теләк белән янып яшәдем. Әйе. Һәм теләкләрем челпәрәмә килде. Ник? Чөнки ул вакытта инде менә йөргән егетемә кияүгә чыктым мин. Ул миннән 7 яшькә олырак. Аның вакыты җиткән иде. Шуңа күрә
Ул Аны көтеп торырга вакыты юк иде, синең ашыңа ашыгырга кирәк түгел идеме? Мин бер дә үкенмим, Аллага шөкер. Шулай килеп чыганына барыбер бит менә барыбер дә интервьюларга киләм, телевидениедә тапшырулар алып барам, җырлар яздырам. Язмышыңа язылганны, язмышлардан узып булмый дип тикмәгә генә җырламадым. Мин әле генә язмышыңа язылганны барыбер безгә үтәргә дә, безгә күрергә. Менә бер интервьюда син әйткәнсең, мин бәлки дөрес аңламаганмындыр, мине сәхнәгә чыгармадылар дигәнсең син. Әйе. Ни өчен? Ой, бу һәрбер интервьюда да бу сорау була инде. Мин моны теге сөйли, дөресен генә әйткәндә, яңадан үземә дошманнар яңадан үземә дошманнар җыям. Сөйләмәсә сөйләмә, йыртылып беттеме? Йыртылып бетсә сөйләмә. Йыртылып бетте инде. Яхшы сөйләмә. Төшереп калдырыйк. Бүгенге акылың белән шул вакытка кайтсаң, син шулай эшләр идең. Юк, әлбәттә юк. Бу тәншәрәк, бераз гына хәйләкәррәк булыр идем. Әйттем бит, табигатым буенча мин туры бәреп әйтә торган, дөреслекне казый торган, эзли торган. Менә елдан-ел аңлыйм мин ул дөреслекнең беркемгә дә кирәк түгел икәнен. Ләкин дә үземнең күңелем тыныч булсынга, мин барыбер дөреслек яклы. Башны бәрә-бәрә дәлиллисең инде, менә шул күз чыкканчы. Аңлашылды. Рәхмәт җавапларың өчен. Тыңлаучыларыбыздан килгән хәбәрләр бар. Мин аларны укыйм. Инде мөмкинлек булган саен җавап бирәсең килсә, әйтерсең, ярыймы? Тахир Гарифуллин чәчәкләр җибәргән сиңа, ләлә чәчәкләр әле 8 мартка иртәрәк булса да, менә дигән. Афәрин. Гөлсинә Зарипова гүзәлкәем уңышлар телим ди. Һәм шулай ук инде Нияз Кашапов хәерле кич теләп кала. Нурия Бариева Загидуллина уңышлар сезгә ди. Ай, рәхмәт. Гөлшат Каримова, хәерле кичләр. Бик матур җырлыйсың, гүзәл. Үзең дә бик шибәр. Уңышлар сезгә дип язып җибәргән. Амин. Рәхмәт, бик зур. Күзне ала алмыйча карап утырам. Көймә кебек күзләре челт-челт килә. Чынлап та бик мөлаем. Карый аласыз, дуслар, сез дә кирип контактыга. Дамир абый безнең буа якларыннан. Дамир абый язса менә име, сөлге буе яза, мин аны бик рәхәтләнеп укыйм, беләсең? Ул шундый һәрбер килгән кешегә үзенең фикерен җиткереп, хөрмәтен күрсәтеп яза. Ул рәхмәт сезгә, Дамир абый. Укыйм әле рәхәтләнеп. Ассаламу алейкум дип башлый ул. Сәхнәдәш тапшыруның алып баручысы Айгөл Хайруллинага һәм кунагыбыз Гүзәл Салаватовага буа якларыннан кайнар сәламнәребезне юллап калабыз. Гүзәлебез тәтеш якларыннан булса да, без аны үзебезнең якташыбыз дип исәплибез. Ул Буа халык театрында берсеннән-берсе матур спектакльләр куйды. Үзе дә төп рольләрне башкарды, әйтик. Мирса Ямирнең тормыш җыры героик драмасында Фатыйма образын югары сәхнә осталыгы белән башкарып, тамашачыларның күңелләрен яулаган актриса. Гүзәл Буа халык театрын иң югары баскычка күтәрде дисәк тә хата булмас. Бу коллектив хәтта Төркиянең Мәрсин шәһәрендә үткәрелгән халыкара театр фестивалендә дә катнашып, зур уңышларга ирештеләр. Гүзәлнең иҗатын күзәтеп барабыз, уңышларын күреп шатланабыз, җырларын яратып тыңлыйбыз. Буадагы концертына да бардык. Инде талантлы кызыбызны тагын сагынып та өлгердек. Гүзәл кызым, сезне концертыгыз белән Буа тамашачылары көтә. Исәнлек, гаилә бәхетләре һәм иҗади уңышлар телибез. Без сезне хөрмәт итәбез, яратабыз, ихтирам белән Дамир абыегыз Буа. Дамир абый, барлык күңел кылларын селкеттегез, тибрәндердегез. Рәхмәт, менә бераз гына сер сандыгында ачтыгыз. Мин чөнки Гүзәл студиябызга килеп кергәч, син актриса Буа театрында актриса булып эшләдеңме дип сорадым. Ул юк диде. Нигәдер яшереп калырга теләде актриса булып эшләгәнлеген. Конкуренция булыр дип уйлады ахыры. Бит уйнагансың, карамыш сиңа кадәр барып җиткәнсең икән. Дамир абыйга бик зур рәхмәт, чынлап торып, шул кадәр дә җылы күңелле, ихлас бер миңа калса, менә Дамир абыйда бер начар фикер дә юктыр. Позитив мышлениелы шундый. Рәхмәт, Дамир абый. Буа халык театры, Идел йорт дигән фестиваль бар бит инде бүгенге көндә дә бар ул, Аллага шөкер, чәчәк атып килә. Буа халык театры шуннан башланып китте инде, әкрен генә сәхнәгә атлауларым. Бик зур сынаулар аша Буа халык театры режиссеры эшенә килдем мин. Һәм тормыш җыры спектаклен тормыш иптәшем белән бергә чыгардык без аны. Бик шул кадәр дә уңышлы спектакль булды. Шул Идел йорт фестивалендә без хәтта ниндидер номинациядә, дебют номинациясендәме беренче тапкыр Буа халык театры Идел йорт фестиваленә эләкте. Беренче тапкыр. Шул шаккаткыч булды инде. Анда да дөреслек эзли, шул анарсың, шул спектакль куйганнан соң ул эштән киттем инде мин.
Сау булаштым. Менә бит, ничек сиңа гомумән менә яхшы җырчы буларак, менә хәзер син бүгенге көндә инде ныклы, төпле аякларың белән басып торасың сәхнәдә, актриса буларак басып тору ничек иде сиңа? Син бит инде режиссерлыкка укыган. Ай, Айгөл. Ул вакытларга алып кайтты әле бу Дамир абыйның истәлекләре. Әйе. Ай, яшьлек, рәхәт. Рәхәт үзеңнең ролеңнең, үзеңнең персонажыңның эченә кирип, үзең ашаны үткәреп, аның язмышын яшәп, шул спектакль барышында. Рәхәт. Миңа күбрәк инде драматик рольләр якын иде. Әйтеп үткәнемчә, мин шундый фәлсәфирәк кеше. Шул комедияны бер тапкырда куеп та караганым, уйнап та караганым булмады. Менә драматик рольләр генә булды минем башкаруда. Һәм җырларың да нәкъ шулай ук синең фәлсәфи һәм күп очракта тирән фикерле җырлар. Тагын бер җырыңны бүләк итик тыңлаучыларыбызга. Әйдә әле. Рәхимет. Тормышның буталган юлыны да йөрелде адашып бураны да. Бураны басылды, сукмаклар ачылды. Мин хәзер бәхетле язмышлар кулыныда. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле. Uzun hem devamlı yıllarda ömrünün yolları bulsun da. Yaratıp min yaşayım, yaratıp öleşim. Bәхетле yazmışım özümün kolumda. Bәхетле yazmışım, min sina rəhmətlə. Yüreğim pışıldı, min bugün bәхетле. Bәхетле yazmışım, min sina rəhmətlə. Yüreğim pışıldı, min bugün bәхетле. Тормышның буталган юлыны да йөрелде адашып бураны да. Бураны басылды, сукмаклар ачылды. Мин хәзер бәхетле язмышлар кулыныда. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле. Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле. Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле. Güzel салават ва студиябызның кунагы менә паузаларны туландыру дигән әйбер бар, ул инде укыганда укан әйтәләр. Гомумән пауза булган очракта да ул пауза мәгънәле пауза булырга тиеш. Менә бу очракта да була шундый моментлар, беләсеңме, бик
еш игътибар итәм мин әлеге моментларга. Менә җырчылар студиябызга киләләр. Билгеле, әлеге җырлар, композициялар, алар барысы да концерт программасы өчен, яисә сәхнәдә чыгыш ясар өчен язылган була. Ул моментта булай биючеләр, янәшәсендә биючеләр була. Билгеле, менә ул паузаларны, озын проигрышларны әйтегәйме, анда биючеләр тулыландыра. Менә бу очракта радиога килгәч, бераздан ниндидер бер уңайсыз хәлдә калар, дискомфорт дип әйтәм инде мин аларга. Шундый зонада булалар алар, нәрсә эшләргә белмиләр. Билгеле, кемдер бии ала, кемдер бии алмый. Кемдер билгеле үзен иркен тота, минем белән сөйләшеп алырга мөмкин шул вакытта. Менә әлеге минутта син бу паузаны шундый матур итеп тулыландырдың. Минем сөйләшәсем килде, мин ләкин уйладым, тагын җырлаганда да сөйли бу диер. Матур биисең икән бит. Биюң дә бик матур иде. Менә пауза дигәндә билгеле төрле вакытта була инде ул пауза дигән әйберләр. Ул радиода да булырга мөмкин. Театраль пауза. Менә син театраль паузаларны яратасыңмы? Юк. Ник? Белмим, гомумән мин паузалар яратмыйм, Айгөл. Менә шул кадәрле минем бөтен нәрсәдә алып баручы бит инде, мин мәҗлесләр алып баручы. Минем хәтта диджеем да ул шул кадәр инде мине тоемлый. Менә минем сүз биргәндә дә, кунакларны чакырганда да бер пауза булырга тиеш түгел. Ул шул кадәр мәгънәви рәвештә әйтәбез бит инде, менә теге заставкалар куялар бит, көйләр, музыкалар. Шул кадәр ул минем туры килергә тиеш бөтен нәрсәгә. Бер пауза. Шуңа күрә дә менә 5-6 сәгать эшлибез. Без бит әле башладык кына. Гүзәл, бетте дәме нисең? Әйдә, сине озын айтырга ярамыймы, тагын калырга ярамыймы? Юк, мәйтәм, аның мәгънәсе бетә. Менә тәмле генә, шушлай гына, матур гына булсын. Менә паузалар булмау сәбәпле темп ритмда бөтен нәрсә бара. Әле менә бу сорауны син биргәчтән генә минем башымда шундый фикер туды, минем тормышымда паузасыз темп ритмда бара икән. Шуны сорамакчы идем, тормышыңда ничек дип сорамакчы идем. Син алдан йөгереп җавап бирдең. Менә шулай бара икән. Юк, мин аны бу сорауны юкка гына бирмәдем, чөнки син әйтең, укыган вакытта ук мин читтән торып укырга күчтем, ләкин күпмедер вакыттан соң түгел, ташлап түгел, шул ук моментта син укуыңны дәвам иткәнсең. Мин шуңа күрә дә сорадым, бу паузалар турында юкка гына соравым булмады. Анда да син хәтта пауза ясамагансың, бу декрет паузасы турында бар. Юк, декрет паузасы булмады, юк. Алсуга 2 айлык чагында мин сессиягә чыгып киттем. Шул монда сессияны бирә идем дә, кич белән яңадан өйгә кайта идем. Ашата идем дә, тагын иртә белән китә идем, менә шулай йөрдем. Сиңа менә бу темп ритм ошый. Ошый. Мин бер урында торсам, минем бераз гына ял көнемдә менә 3 көн эшлим, мәсәлән, мин әйеме? Төнгө смена дип саныйм инде мин эшемне. Миңа бер көн ял җитә. Бер көннән артык ял була башласа, минем ничектер эштә шундый дискомфорт була башлый. Ничек каядыр барырга, нәрсәдер эшләргә, һич югында бер кая теге бер нинди съемкалар, бер нәрсә булмаса, спортзалгамы, урмангамы, йогамы, миңа тик торырга ярамый. Мин тик тора башласам, минем застой энергия башлана. Менә бит лимфа йөрмәй башлый диген, әйме. Бик күп хәбәрләр килә. Әминә исемле тыңлаучыбыз язды. Гүзәлгә сәлам, тәтештән горурланабыз, яратабыз диген. Рания Шәрәфиева хәерле кичләр теләп калган. Дилбәр Хатипова яза, исәнмесез. Вообще тыңлап булмый интернет тупит дигән. Интернет безнеке түгел, сезнеке тупит итә, шуңа күрә безнең бернинди катнашыбыз юк. Без нормаль эшләп утырабыз, үзе сөйлибез, башкалары иштә. Рәхмәт. Безнең белән булырга тырышыгыз, ничек тә. Хәерле кичләр, Айгөл. Менә тыңла. Сезне айырып булмый, тавышларының ошаганды, тавышларыгыз ошаганды. Уңышлар сезгә, бик күңелле, матур тапшыру, молодцы дигән. Менә бит. Айгөл, әйтәм сиңа сорау бирим әле. Әйдәле. Синең үз гомереңдә менә алып барудан кала, телевидениедән кала, радиодан кала, җыр сәнгатенә. Тагын нәрсә эшли беләсең диген. Җыр сәнгатенә, җырлар яздырып калган юк. Бәлки синең теге күңел өчен яздырган җырларың бардыр, ләкин дә алар тамашачыларга барып җитмәгәндер. Андый җыр бар, ләкин тамашачыга барып җитмәгән, ул бары тик бер генә тамашачы өчен, ул да булса үзем өчен яздырылган. Әллә мин әйтәм, шәхсән кемгәдер яздырып җибәрдең. Юк, ул бар, беләсеңме нәрсә? Менә мин инде аны практикада кулланам, чөнки студиябызга килгән кайбер җырларның кайбер менә мин алган моментларында мин кушылып җырлап алам, ләкин ул бик сирәк күренеш һәм бары тик ышаныч булган җырчыларның җырларына гына кушылып алам мин. Айгөл, син бит инде менә алабыз теге рольләрне алыштык. Әйдә менә шулай кызык итәбез. Сорау туды. Җырларга гына кушма түлке, яме. Җырларыңны белмим. Юк. Менә шушы эшләү дәверендә ул бит инде речевой аппарат дигән әйбер бар, әйеме?
Нинди дә булса махсус курслар тагында тавышны кую өстендә, речевой аппаратны яхшырту өстендә, шушы еллар дәверендә эшләгәнең бармы? Үзеңнең техникаң бармы? Хәзер бит инде бик теге модага кирип китте. Үзләренең теге ниләрен, кейсларын саталар там. Поставлю голос, научу этому, научу тому дип. Синдә шундай бер юкмы? Бер шундый җитешсезлегем бар, әйме. Җитешсезлек дип әйтмәс идем мин аны. Игътибар иткәнең бармы? Менә актерлар, әйме. Бар шундый актерлар, алар укыта алалар. Алар мөгаллимлек белән шөгыльләнә алалар. Бар гениальный актерлар, ләкин алар укытмыйлар. Ничә тапкыр менә игътибар иткәнем бар. Шул кадәр менә гениаль актер инде. Ни өчен бу укытмый икән? Менә ул я бирелә, я бирелми. Шәхсән минем өчен мин шәхси дәресләр алып баргалаганым булды. Әгәр дә мөрәҗәгатьләр булса, мин ярдәм итеп җибәрәм. Бар махсус ниндидер техникалары. Менә тавышка килгәндә, шәхсән мин хәтта театраль факультетларын тәмамлаганнан соң, радиода эшли башлап, инде күпмедер еллар эшләп тәҗрибә туплаганнан соң да мин әле курсларга йөрдем. Театраль училищега мин Пичугинага йөрдем, һәм мин шулай Иргабый Бахман белән сүземдә булсын шөгыльләндем. Мин шөгыльләндән туктамадым. Бар аның серләре, бар аның үзенең техникасы сүздә юк. Монсы турында инде икенче юлы интервью бергәндә, яме, миннән әле интервью алган кешеләр юк иде. Шаяртам. Мин хәзер хыялымны чынга ашырам. Гүзәл, беләсеңме, минем интервьюларымны бик сирәк табасың. Гәҗитләрдә булса булыр 3-4 кенә интервью булырга мөмкин. Ансы да яшьлек белән бирелгән интервьюлар. Мин инде өлгергән алып баручы хатын-кыз буларак, минем соңгы бер 10-15 елда интервью бергәнем юк. Күп мөрәҗәгать итәләр, ләкин минем бергәнем юк. Сәбәбен сорама. Вакыт юк. Мәгәндер әле. Юк, вакыт бар. Вакыт җитмәгәндер вакыты. Бәлки шулайдыр. Китек чиратагы хәбәр. Мин бит сине кунакка чакырдым. Сиңа киләм монда хәбәрләр. Хәерле кичләр, Айгөл. Хәерле кичләр яраткан гүзәлебез. Барысында булдыра торган гүзәл. Чөнки атаклы Мәхсүмә оныгы бит ул. Бары тик уңышлар гына телибез, без аңа яратабыз. Люция исемле тыңлаучыбыз яза. Һәм Ләйсән исемле тыңлаучыбыз. Хәерле кичләр, Айгөл гүзәл. Гүзәлне мактап китмәкче булам. Ул шундый торыш, үҗәт булган уңган шибәр ханым. Күп кешегә мотиваторда уңышлар гына телим. Син тотынсаң булдырасың барсында. Күзләр генә тимәсен. Күп сәламнәр белән яратып, хөрмәт итеп, Апастан Акбировлар гаиләсе язып җибәргәннәр. Гүзәлләрнең гүзәле син, осталарның остасы, син үткәргән кичәләрдән һич тә килми китәсе ди. Менә гүзәлне кичәләр алып баручы буларак, җырчы буларак та бик яратабыз. Аның искиткеч матур җырлары да, тавышы да матур. Киләчәктә дә уңышлар телибез, тагын зур үрләр яуларга язсын, моң чишмәсе саекмасын, шаулап, гөрләп, җырлап яшә гүзәл, зур уңышлар сиңа. Без сине бик яратабыз. Чөпрәлдән Лилия апаң язган. Рәхмәт, Лилия апа. Республикабызның төрле төбәкләреннән язалар һәм инде күп йөрергә туры килә сиңа. Аралашырга яратасың. Бик каты. Җырларга да яратасың. Әйдә җырлыйк. Әйдә, рәхмәт. Иң яраткан җырларымның берсе бу Айгөл. Таңым сызылып атса иртәмедә, ятлар кушсалар нидер көтәргә. Көтәргә юк теләктә тамышыда, бүген ашкына күңел барсына. Ике яшәргә беркем килмәгән, гомер санаулы ике бирмәгән. Әллә шуңамы көчләр ташыган, яшәп калырга бүген ашыган. Ике яшәргә беркем килмәгән, гомер санаулы ике бирмәгән. Әллә шуңамы көчләр ташыган, яшәп калырга бүген ашыган. Сабыр канаты сынды тумыштан, гафу сорарга бүген тырышам. Жылы сүзләргә юлны ярамда, шикләр ялгышын телим аңларга. Ике яшәргә беркем килмәгән, гомер санаулы ике бирмәгән. Әллә шуңамы көчләр ташыган, яшәп калырга бүген
ашыгам. Нәрсә буласы алда томанлы, билгесез хисләр бүлә уйларна. Бүген яратып соңга калмаска, гомер сәгате көндә аңлата. Ике яшәргә беркем килмәгән, гомер санаулы ите бирмәгән. Әллә шуңамы көчләр ташыган, яшәп калырга бүген ашыган. Ике яшәргә беркем килмәгән, гомер санаулы ите бирмәгән. Әллә шуңамы көчләр ташыган, яшәп калырга бүген ашыган. Әллә шуңамы көчләр ташыган, яшәп калырга бүген ашыган. Гүзәл Салаватова студиябызның кунагы. Гүзәл, инде җырларыңны тыңлаганда, бу сорау баналь, яңгырасын, тик шулай да менә кызыксынмыйча булдыра алмыйм. Бик шундый җентекләп, энесеннән җибенә кадәр күзеннән үткәреп сөйлисең җырларны, һәм инде җырларыңның һәрберсенең дә мәгънәсе ул яшәеш, тормыш турында. Кемнәр белән эшлисең бүгенге көндә? Чөнки һәр җырчының хәзер бит инде ул модада дип әйтик, һәрбер җырчының үзенең авторы бар, үзенең аранжировщигы бар. Минем күңелемә туры килә Айгөл Вәлиуллина сүзләре, шигырьләре һәм Риваль Хисмәтуллин көе. Күптән эшлисеңме алар белән? Алар белән иҗатымның башыннан бирле. Сөйләп үз әле. Ничек менә ул бит әле син Беренче бардың җыры- да алар очраклы кешегә язмыйлар. Юк, очраклы кешегә язмыйлар. Һәм язмыш үзе шулай туры китерде, үзе турылады. Беренче җырым минем бәхетле язмышым дип атала иде. Иң беренче җырым. Аннарсын күп тә үтмәде. 2 айдан соңдыр менә шул бәхетле язмышымны беренче тапкыр радиода яңгыратканнан соң Айгөл Вәлиуллина миңа шигырь җибәрде. Текст һәм мин әйтәм бик матур мәгънәле. Моның көе дә бар, гүзәл, җибәримме ди. Җибәрегез әле дидем. Һәм бу нәкъ хәрби операция башланган вакыт иде. Өмет чишмәсе. Ничектер шул кадәр күңелемә якын булды. Бернигә карамастан беркайчан да өмет чишмәсе саекмасын һәм өзелмәсен дигән сүзләр белән. Икенче җырым менә шул өмет чишмәсе иде. Шуннан соң инде без Айгөл Вәлиуллина белән хезмәттәшлек итә башладык, Риваль Хисмәтуллин белән. Бүгенге көнгә кадәр менә репертуарымның яртыдан артык җырлары нәкъ менә аның сүзләренә дә, аның көенә. Димәк, очраклы булмаган әлеге очрашу, әлеге аралашу. Юк, әлеге менә бүген дигән җырым да нәкъ менә Айгөл Вәлиуллина сүзләренә. Мин аны хәтта алгаштан да ул җырны Айгөлнең шундый сүзләре күңелгә уелып калды. Гүзәл балакаем, бу җырны төбенә кадәр җиткерә алсаң, син генә җиткерә алачаксың дип. Димәк, ышаныч булган кешеләргә генә тапшыра җырларын, авторлар чынлап та алар бит инде билгеле җырлар күп язалар, ләкин бары тик менә шундый төпле мәгънәле җырларны алар бары ышаныч. Шулайдыр инде, Айгөл Анарсын һәрбер җыр миңа калса язылганда ул менә сила мысли дигән әйбер бар бит. Күз алысың да ул. Фикер көче. Фикер көче. Күз алысың да ул шундый вакыты җиткәчтен анарсын шыңга аша. Бәлки Айгөл шигырьләр язганда минем образ күз алдынан үтәдер дә, ул җыр шул фикер көче белән миңа килеп ләгәдер. Мин бик еш җырлар яздырмыйм. Бар бит шундый җырчылар, коллегалар, прямо ойна берничә җыр шыпылдаталар гына яздырып. Менә шул сайланганга күрәдер инде, мәгънәсен, көен эзләгәнгә күрә, бик җентекләп тикшергәнгә күрә. Минем авторларыңа бу урында бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Риваль Хисмәтуллинга, Айгөл Вәлиуллинага. Алар
сирәк кенә булса да вакыт тыңлыйлар сәхнәдә Әйе. тапшыруын, әгәр дә инде ишетсәләр, бик зур рәхмәт. Чынлап та Болгар радиосының күпчелек җырлары нәкъ менә алар авторлыгында. Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасында да менә күрәбез авторларның ни дәрәҗәдә кулга кул һәм иңгә иң эшләгәннәре. Анарсың Айгөл шунсы да бар, аларның җырлары бер-берсенә ошамаган. Менә була бит инде, әгәр дә бер үк автор, бер үк көй язучы булса, ничектер охшаш көйләре дә охшаш була. Штамп дигән була, әйбер бар. моны- Режиссер буларак син моны әйтергә тиеш бу сүзне. Штамп. Ничектер менә аларның бүтәнчәрәк. Бүгенге көндә белүемчә, син үзең дә шулай ук җырлар язасың. Абау. Юкмы? Юк. Үз җырларың юкмы? Юк, кем әйтте бу фикерне? Менә кара әле. Ой кеше булырга мөмкин. Уйлап карыйм әнә мин бу турыда. Шулай итеп караганың юкмы? Мәктәп елларында шигырьләр яза идем. Көйләр алар килгәле ничектер төнлә. Илһам никтер ул йоклаганда килә. Яканы бүлеп торып язасы килми диктофонга. Аңлашылды. Хәбәрләр күп килә. Хәерле кичләр кызлар. Безнең туебызның огонь ведущий, молодец, Хафизовлар гаиләсе. Ой, рәхмәт. Рәхмәт язалар. Хәерле кичләр кызлар. Нинди көннәрдә чыгасыз туры эфирга ди Әсгәрия? Һәр дүшәмбе. Һәр дүшәмбе көнне безне менә нәкъ шушыннан карый аласыз. Рәхим итегез. Болгар радиосының рәсми төркемендә. Ләкин мин һәр дүшәмбедә монда булмыйм. Бүген миңа бәхет елмайды. Юк, аның карау, беләсеңме, чынлап та һәр дүшәмбе эфирга чыгабыз дик. Һәр көнне, һәр дүшәмбедә әлбәттә инде үзләренең яраткан җырчыларын күрә алалар. Мин 12 февраль көнне, мәсәлән, шулай ук сезне чакырыр идем Болгар радиосы концертына, мәсәлән, безне онда күрә алачаксыз. Билгеле, без булай итеп сөйләшеп утырмабыз тик, шулай да башкачарак форматта, концерт форматында булыр. Концертларга килгәндә, катнаш концертларны яратасың. Яратам. Ни өчен яратасың? Сөйлә. Сәхнә арты өчен. Аралашырга яраткан кеше буларак, минем бу соравым бигрәк тә неге гадәти яңгырады инде, баналь яңгырады. Юк, Айгөл, менә нәкъ менә катнаш концертларда сәхнә артында мин аралашмыйм. Ник? Мин күзәтергә яратам. Син шпион. Әйе. Мин алдан ук ясанып, макияжларымны ясап, чәчләремне ясап киләм дә, берәр сәгать алдан киләм инде мин, башланганчы берәр сәгать алдан киләм. Һәм миңа мин менә соңгы вакытларда бик каты психология белән кызыксынам. Хәтта шундый уйлар да бар иде, әллә мин әйтәм тагын укырга керергә инде. Һәм кешенең менә типажын, характерын, үзен тотышын, нигәдер менә миңа ошый. Мин шыпырт кына утырам, бутылка белән суымны алам да, кемнең менә үзен тотышыннан кемнең кем икәнен шунда инде белеп була. Бәлки мин үземә минем аралашу менә ничек дип әйтәләр әле? Мин бөтен кешене дә үз яныма китермим. Шулаймы? Әйе. Булай бик ачык күренәсең. Юк, әйе, мин бик ачык, ләкин дә минем дусларым юк диярлек, 1-2 булса 1-2. Ышанырдай, менә аралашырдай, сиреңне сөйләрдәй, һәм инде ниндидер планнарыңны әйтүрдәй 2. 1-2 дустым бар. Һәм иң яхшы дуст үземә үзем. Танышларым күп минем. Ләкин дә якында булышларым юк. Шуңа күрә миңа күп вакытта да менә теге без бит инде йөрибез бьюти сферага, керфек ясатырга, тырнак ясатырга. Хәзер бит модага китте, анда берничә кушетка куялар да, берничә кешегә керфек ясыйлар мастерлар. Шул керфек ясаган вакытта әле бер мастер сөйли, массажист бу көннәрдә генә. Гүзәл ди миңа синнән соң ди бер кыз килде ди. Һәм кто была, дип сорый, вот Салаватова был, дип әйтәм ди. Ой, она такая высокомерная, вообще к ней не подъехать, ни на какой козе не подъехать, дип әйтәм. Нигә алай ди, мин бит ачык. Әгәр дә кеше минем белән аралашасы килә икән, теге сөйләшәсе килә икән, мин ачык, мин бөтен кешегә дә ачык. Ләкин мин бөтен кешене дә үзем янына якын китермим. Иҗат кешесе өчен бу нормаль күренеш дип уйлыйсыңмы? Күрәсеңме, менә бит синең турында тәкәббер дип уйлыйлар икән. Әйе. Иҗат кешесе өчен бу Артык гади булып бетү дә дөрес түгел. Әйе, мин сәхнә артыннан китте бу. Нигә? Бу беләсеңме, киләчәктә үзеңә якын китергән вакытта ул бу кешене син аның инде нинди икәнен белеп китерәсең.
Бик тирән уйлыйсың син. Шунда инде мин. Син шул кадәр фәлсәфәгә биреләсең. Хәтта мин дә аның кадәр фәлсәфәгә бирелмим. Миңа тормыш иптәшем әйтә, гүзәл, будь проще ди. Мин бик каты тирән уйлый торам. Гәрчә, шәхсән менә син сөйләгәндә мин карап утырам, син сөйләгәннәрне мин нәкъ кызгы, чагылыш карап утырам. Белмим, эфирдан соң сөйләшербез. Без бу хакта иң кызыгы гадәттә эфирдан соң була. Хәерле кичләр, уңган булган кызлар. Ой, рәхмәт, шундый матур итеп яза Зөлфирә исемле тыңлаучыбыз. Гүзәлне без дә бик яратабыз, бик уңган булган. Киләчәктә тагын да зур уңышларга ирешеп, бәхетле булып яшәргә ясын. Иң матур теләкләр белән, апастан, әнә сабыйың белән Зөлфирә апаң диелгән. Рәхмәт. Һәм шулай ук инде ВКонтакте бик күп язалар. Син бик яшь бит әле, бөтен сереңне дә ачып бетерергә дигән. Менә шулай серләрне ачыр. Юк, ул булай гына серен сөйләгән шикелле, серен ачкан шикелле. Әйтеп утыра, барысын да ачмый. Нәрсә диләр әле, теге в пределах допустимого диләр. Димәк, шигеннән тыш сөйләми. Хайп ясарлык әйберем юк шул, хөрмәтле яраткан тамашачылар. Үзең яратасыңмы хайп карарга? Юк. Карарга. Карарга да яратмыйм. Ник? Кызык бит. Хәтта отписываться итәм андый кешеләрдән. Социаль челтәрләрдә. Социаль челтәрләрдә чыгам андый яратмыйм. Синең үз дөньяң, синең үз тормышың, синең үз барыр юлың, һәм син башкаларда, синең башкаларда эшең юк. Мин әйтәсе сүзләрне ник алдан әйтеп барасың син? Әйдә син җырла, мин дә җырлап карыйм. Киттек. Давай. Айгөл Валиуллина, Реваль Исматуллин. Өмет чишмәсе. Тикмәгә килмәгән, янмаган көймәгән, бар әле бар юллар үтәсе. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, өметле өметем шишмәсе. Гомерләр булганда, яңгырда, буранда, мин беләм төрле хәл көтәсен. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, тик өмет шишмәсе кипмәсен. Гомерләр булганда, яңгырда, буранда, мин беләм төрле хәл көтәсен. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, тик өмет шишмәсе кипмәсен. Ышанам таңыма, нур сала җаныма, бар әле хыялга җитәсе. Ушыма алганда, ирнемә салганда, яшәтә өметем шишмәсе. Гомерләр булганда, яңгырда, буранда, мин беләм төрле хәл көтәсен. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, тик өмет шишмәсе кипмәсен. Гомерләр булганда, яңгырда, буранда, мин беләм төрле хәл көтәсен. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, тик өмет шишмәсе кипмәсен. Тикмәгә килмәгән, әле янмаган көймәгән, бар әле, бар юллар үтәсе. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, өметле бит, өметем шишмәсе. Гомерләр булганда, яңгырда, буранда, мин беләм төрле хәл көтәсен. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, тик өмет шишмәсе кипмәсен. Гомерләр булганда, яңгырда, буранда, мин беләм төрле хәл көтәсен. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, тик өмет шишмәсе кипмәсен. Тамчылап акса да, акрынлап тамса да, тик өмет шишмәсе кипмәсен. Тик өмет шишмәсе кипмәсен.
Рәхмәт бик зур. Иң соңгы җеп өмет җебе эзләделәр. Өмет чишмәләрегез кипмәсен, өмет җепләрегез өзелмәсен дигән теләктә. Без тапшырыбызны дәвам итәбез. Тыңлаучыбыз Гөлсинә яза хәерле кичләр, бик матур җыр дигән. Һәм Әлфия исемле тыңлаучыбыз да яза хәерле кич кызлар. Сезгә бу аякларыннан сәлам, гүзәлнең иҗаты белән танышбыз. Әхмәт авыл сабан туен ничә еллар гөрләтте ди. Сине күбрәк алып баручы буларак беләләрме, әллә җырчы буларак беләләрме? Якташлар, буа, чүпрәле, камы тамагы, аппас, шыгырдан, батыр яклары мине күбрәк алып баручы буларак беләләр. Чакыралар. Чакыралар, әй Аллаһка шөкер. Ләкин дә менә соңгы вакытларда менә радионың көчедер инде бу, әйеме? Әлбәттә. Соңгы вакытларда җырчы буларак та чакыра башладылар һәм беләсезме ничек, Айгөл? Җырчы буларак чакыралар да, ләкин җырларны башкарган арада гүзәл сөйләле, син шундый тәмләп сөйлисең диләр. Һәм шундый фикерләрдә әйтәләр. Мин моны үземнән чыгып әйтмим, тамашачылар әйткән фикерне әйтәм. Сөйли белә торган җырчы бит син диләр. Һәм чынлап та бүгенге көндә сөйләм осталыгы булу, ул шундый зур өстенлек. Әйе, килешәм. Фикереңне җиткерә белү. Әйе, фикереңне сөйли белү генә түгел, фикереңне җиткерә белү. Чөнки ансы инде башка тема. Ансы бүтәнсен. Ансы башка. Эфирдансың. Ансы эфирдансың, әйе. Бик күп тыңлаучыларыбыз бүген шулай үзләренең алкышларын җибәрәләр. Мин инде аларның барысында ничек тә булса әйтеп бетерергә тырышам. Куясың әле. Ой, тыңлаучыбыз, бик күп смайликлар килә. Зур рәхмәт сезгә. Инсаф исемле тыңлаучыбыз. Күрдек сезнең хәбәрегезне. Рәхмәт, бик зур. Сез бик итәгатьле итеп язасыз үзегезнең фикерләрегезне. Рәхмәт. Менә Болгар радиосы концертта, әйме? Без инде катнаш концертлар турында сөйләдек бит. Еш кына әйтәләр, тамашачылар башкача. Сезнең тамашачыларыгыз бөтенләй башкача кабул итәләр. Сезнең тамашачы аерыла диләр. Гүзәл менә син. Әйе. Бәлки бүгенге көндә күп тамашачы күргән кеше инде, синдә шулай ук. Болгар радиосы тамашачылары башка тамашачылардан чынлап та аерыламысың? Аерыла. Мин эфир башланганчы ук әйткән идем сиңа, Айгөл. Бу сүзләрне мин тагын кабатлыйм. Менә безнең радиода, безнең радио дип әйтәләр. Безнеке инде бергә булгач. Безнең радиода ничектер иртәдән алып кичкә кадәр шул кадәр күңелнең ачыклыгы сизелә, бөтен тапшыруларда да, бөтен алып баручыларда да. Хәбәрләр тапшыруны аласыңмы, бүтән тапшыруларны аласыңмы? Шул кадәр нәрсәң фикере югалмый торган, логика белән шундый үрелеп бара торган. Теге по нарастающей бара торган дим әле менә урысчалатып әйтсәң. Монда жан бар бу радиода. Хәтта мин утырам, минем уштованнарым яна, менә мин алкышламам, бер нәрсә эшләмәгән, мин мондагы жанны сизәм. Һәм безнең, чөнки чынлап та студиябезнең үзенең энергетикасы бар. Безнең студияның энергетикасы менә бер карасаң, монда аппаратура, безнең тыңлаучыларыбыз да бәлки студиябызда булганнары бардыр, бәлки менә видеодан күреп белүчеләр бардыр. Студиябызда монда әллә нәрсә юк. Бездә йомшак диваннар да юк, йомшак креслолар да юк. Без утырган креслоларда, хәтта алар йомшак түгел, алар каты. Монда аппаратура, монда техника. Ләкин менә тимер томыр булган җирдә бер карасаң, әйме, ничек жан була ала? Менә ул шул кадәр радионың көче, ул менә шул кадәр сүзнең көче. Сүзнең көче һәм монда хезмәт итүчеләрнең көчедер. Әйе. Жанны ачык, теге җылылык көче. И шундый рәхәт булды. Син шулай дип әйткәч. Дөрес Чынлап та без бирәбез мондагы энергияны, энергетиканы бик рәхәт. Менә без сездән килгән энергияга шулай тулыланабыз. Тамашачылардан килгән менә шушы фикерләр безгә эш дәрте бирәләр, эш көче бирәләр. Нәкъ менә сезгә тамашачылар алкышлар белән ничек сезгә иҗат дәрте бирәләр, безгә дә нәкъ шулай гүзәл. Бүген кич шундый рәхәт булды. Менә әйтәләр бит, авызга авыз куешып, рәхәтләнеп сөйләшеп утырдык. Күзгә күз карап, шөкердәшеп. нәкъ тә шулай итеп сөйләшеп утырдык. Безнең тыңлаучыларыбыз да сизделәр бу сөйләшүнең җылылыгын. Рәхмәт сиңа, ачык күңелең өчен, ихласлыгың өчен. Һәм инде синең дә тамашачыларга әйтер фикерең булса, рәхмәт. Берничә минутыбыз гына кала һәм җыр яңгыратырлык вакытыбыз да бар әле. Тамашачыларыма, минем җырларымны, минем иҗатымны, шәхси минем үземне яратучыларга бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә һәм бүген шул кадәр дә җылы смслар яздыгыз, канатландырдыгыз. Менә Айгөл әйттең бит әле, карьеристка түгел менә син дип. Карьеристка түгел. Менә шул җылы сүз өчен менә
шул жылы мөнәсәбәт өчен мин иҗат итәм. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Иҗатыбыз көннән көн шәшәк атсын. Амин, шулай булсын, уңышлар телибез безгә. Вакыт ашыга, вакыт ашыга, җил булып уйный, давылдай дулый, кая ашыга, вакыт шул кадәр иярләп алып, тәртәгә салып, куярмын әле, тотасам әгәр. Вакыт ашыга, вакыт ашкына, аның артыннан җитеп булмыйдыр. Яшәүнең тәмен, тормышның ямен, белгертер өчен язмыш сыныйдыр. Вакыт ашыга, вакыт ашкына, аның артынан җитеп булмыйдыр. Яшәүнең тәмен, тормышның ямен, белгертер өчен язмыш сыныйдыр. Салып бар көчем өлгерер өчен, берәр килешү табасы иде. Ашыкмый гына, ялгышмый гына, гомер юлыннан барасы иде. Вакыт ашыга, вакыт ашкына, аның артыннан җитеп булмыйдыр. Яшәүнең тәмен, тормышның ямен, белгертер өчен язмыш сыныйдыр. Вакыт ашыга, вакыт ашкына, аның артынан җитеп булмыйдыр. Яшәүнең тәмен, тормышның ямен, белгертер өчен язмыш сыныйдыр. Күрдең, минем молодежный җырлар да бар икән. Тыным каплана, вакыт аклана, имеш мин аны дөрес бүләлмим. Куып артыннан көндә атылам, җирдә матурлык шуңа күрә алмыйм. Вакыт ашыга, вакыт ашкына, аның артыннан җитеп булмыйдыр. Яшәүнең тәмен, тормышның ямен, белгертер өчен язмыш сыныйдыр. Вакыт ашыга, вакыт ашкына, аның артынан җитеп булмыйдыр. Яшәүнең тәмен, тормышның ямен, белгертер өчен язмыш сыныйдыр. Уникештен өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, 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 айгөл белән сәхнәдәш.